Аллах Тәгалә белүчерәк. Вот. Өзірше шундай идем. Үземә юмалганлык күпмер дәрәҗәдә бар иде минем. Ләкин минем шундай отличник синдромы дигән нәрсә бик булмагандыр, чөнки мин шактый иртә пофигистка түгел инде, ләкин ничектер эшләргә, укуга реалистик мөнәсәбәт үземә булдырдым. Билги артыннан мин шакмый башладым, кайсы сыйныфтан соң теге аңладым үземә кайсы фәннәрне кирәк икәнлеген һәм теге зачетка студентка эшли баштырган вакыт бар бит. Менә шул вакыт минем 9нчы классларга башланды. Минем элеккеге билгеләр һәм дидер анда шартлы шундый казанышлар алар минем өчен эшли башлады һәм мин индидер теге йомык интроверт бала ук түгел идем, ләкин үз дөньямда һәрвакыт яшидем һәм һаман да үз дөньямда яши бирәм. Менә бу ботан дигән нәрсә, ул минем аның билгеләмәсе бит юк, кем ул ботаник. Ботаника фәне белгече дигәннән кала инде. Чөнки төрлесе була. Кемдер мәсәлән үз фәненә һәм үзенең дөньясына бик нык ябыла олимпиадниклар арасында һәм башка бернинди дә эшчәнлеккә ул әзер түгел. Һәм андый балалар, олимпиадниклар, аларның тагын бер шундый яклары бар. Алар җиңелүне кабул итә белмиләр. Мен күргән бар андый олимпиадникларны шундый мәктәптә укыган чакта, Всероста, Бөтен Россия олимпиадасында бигрәк тә алар балачактан бирле әзерләнгәннәр, шушыңа дип алар инде бик күп этапларны үткәннәр, үзләрен бик көчле олимпиадник дип саныйлар, һәм аларчан да бик көчле мәсәлән үз фәннәренә белгечләр. Ләкин олимпиада ул барыбер спорт. Фәнни олимпиада шулай, ул спорт. Аның үзенең кагыйдәләре бар. Аның үзенең допинг чаралары да бар. Үзенең хәйләләре бар, һәм башкалары. Һәм анда һәрвакыт кемдер җиңелергә тиеш. Всероста җиңелү үкенечле нәрсә, чөнки анда катнашчыларның якынча 40-45% я призер, я җиңүче була. Анда бер генә кеше яки 2 генә кеше җиңми. Статусын күп кеше ала. Ләкин шуңа эләкмәй калган очракта сиңа бик гадәттә авыр була инде. Һәм мин монда истерика бирелгән егетләрне, кызларны күргән бар иде, бигрәк тә егетләрне. Чөнки ул мәктәбендә йолдыз. Һәм анда килә, һәм ул үзенең йолдыз түгеллеген аңлый кинәт кенә. Һәм ул аңа шок була. Минем дә шулай булды. 9нчы класста мин бардым Всероска һәм җиңелдем. Һәм ул миңа бик файдага булды. Чөнки мин ел буе әзерләндем безнең укытучылар белән, һәм аннан соң мин башка җиңелмәдем. Ләкин мин 1нче класска республикага килгәч, республика этабына килгәч, тарих фәненнән. Мин тарих фәненә республикада 9да, 10да сыйныфларда укыганда җиңүче идем. Һәм мин 9да, 10да җиңгән вакытта җиңми калган, призерга кергән, кирми калган егетләр өчен сөенеч булды 11нче класста, чөнки мин 11дә призер да булмадым тарихтан. Теге Аллага шөкер, шундый кичкенә җиңелүләр, кайчак зур җиңелүләр булып торганга күрә, син үзеңә һәм үзеңнең тирәлеккә, үзеңнең эшеңә адекват карый башлыйсың. Һәм миңа һәрвакыт нәрсәсе яхшы булды. Минем бәхетем нәрсәдә, минем дусларым һәрвакыт яхшы кешеләр иделәр. Алар миңа ничектер үземә юмылып бетәргә һәм шундый стандарт типик ботаника әвереләргә ирек бирмәделәр һәм хәзер дә ирек бирмиләр. Ул социаль кеше мин чынлыкта. Минем әтием Рәсим, ул тракторчы иде. Яшьлек чагында моңгырак кеше булган, гармунда да уйнаган, җырлаган да. Соңрак армиядан соң ул моңсурак кешегә әверелгән, моңлы кешедән битәр моңсурак кешегә. Һәм мин белгәндә әти шундый вакыт кырысрак, ләкин гадәттә минем аңлавымча, хәзер инде рефлексиягә бирелеп аңлавымча, шактый моңсу һәм шактый сагышлы кеше иде.
һәм ул тракторчы иде мәсәлән. Диндә түгел иде, әлбәттә, ләкин минем дингә килүемне ул күрде, белде һәм минем өчен шундый мөһим момент, аның белән бәйле тарихлың дип әйтик инде, аның күрше малайларга аңлатуы. Менә ул диндә, менә аңа бәйләмәгез, ул түбәтәкия, аны яклагыз, шундыйрак сүзләр әйтеп, шундый минем дингә килүемә сөенүе дип кабул итәм мин аны үзем өчен. Ну, аның әнисе дә Коммунистлар партиясы әгъзасы, минем әби, Шәмсурый әби булган һәм ничектер шундый катгый коммунистик тәрбия алган кеше димәти. Әби үзен шулай тәрбияләгән һәм әти дә шундый тәрбия алган кеше. Әниләр ягында безнең кайчандыр анда нәселнең кайсыдыр өлешендә муллалар булган. Теге ул безнең Уляк безнең Башкортстан белән дә теге барып таша барсаң барып таша, чөнки күрше районнар, күрше территориялар. Әни исә шулай ук теге диндә түгел. Ләкин әнинең күңелендә миңа нәрсәсе ошый, аның шундый помолчи. Әнинең күңелендә төрле дини идеялар бергә сыеша ала. Ул менә шундый дини синкретизмның бер мисалы дип кабул итәм мин аны теге хәзер религиявәт буларак. Һәм ул һәрвакыт урын калдыра иде төрле ышануларга. Һәм дингә килүгә дә минем ул һәрвакыт хуплады аны, дингә килүемне. Безнең минем абыйларның дингә килүен. Ләкин менә намазда, уразада түгел алар. Дингә килү ул минем башланды 2нче класста, 2нче сыйныфта укыганда. Аңа кадәр бәләкирәк чакта без Керәшен авылында яшәгәндә мин күрә идем Насты апаны һәм аның ашаганнан соң шукынганын мәсәлән. Һәм бер вакыт мин хәтта аның артыннан кабатлап шукындым да. Миңа 5 яшьлек булды, 6 яшь микән инде. Һәм миңа не аңлатты шул вакытта, без алай эшләмибез, без мөселманнар дип. Ләкин мин хәтерлим, ләкин ул вакытта мин бер дини идея белән таныш түгел идем. Һәм 2нче класста мәсәлән мәктәптә үткәрделәр Корбан гаетеннән соң ашны үткәрделәр. Һәм мин анда утырам һәм беренче аңлыйм, нәрсә эшләр булар монда, нигә кирәк булар монда. Ләкин минем белмим нәрсәдәндер каяндыр мин дини китаплар, шундый дугалыклар табып, аларны укый башлап, үзем өчен билгеләдем шундый юлны. Мин дини булырга телим, һәм мин шундый булырга телим. Бу минем өчен шундый мин үзем өчен һәрвакыт җавап бирәм, Аллаһ Тәгалә үзе аша дип. Аллаһ Тәгалә үзе аша дип. Чөнки ниндидер теге ачыктан-ачык менә кемдер әти-әнисеннән карап дингә килә. Кемнеңдер авылында, мәсәлән, мәктәптә дини дәресләр бар, яки мәктәптә, авылда мәчеттә дини дәресләр бар, һәм анда авыл халкы җибәрә үзенең балаларын, яки анда имам анда балаларын ничектер җәлеп итеп җыя башлый һәм башкалар. Үзенең шундый теге курсларда, мәчетләрдә инде укыткан бар иде, һәм ул үзе бер шундый юл. Ләкин минем алай булмады. Мин башта дин белән кызыксына башладым. Ниндидер өлешләрен өйрәндем һәм шуннан соң без эзләп таптык авылда дини дәресләр алып барырга мөмкин булган кешене. Мөдәррис хәзрәтне, һәм ул минем шундый беренче дини укытучым булды. Ләкин намазны мин үзем өйрәндем. Хәзрәттән карап түгел, китаптан карап үзем өйрәндем. Аннары дөресләдем. 9 яшьтә әти инде вафат иде. Һәм шулай әкренләп барсы да барды. Ул шундый бер яктан остазлы, икенче яктан остазсыз юл, һәм ул минем күп очракта шулай бара. Кайсы бер өлешләрдә остазлар бар тормышта, кайсы бер өлешләрдә остазлар юк, яки аларның роле шундый үзгә төрлерәк. Менә шундый синкретик юл һамандаки. Без бит Сарсазда 2 ел яшәдек. Һәм Сарсазда яшәгән дәвр ул минем өчен һәрвакыт сагыну. Әтәсенне, туган авылны һәм андагы дусларны, анда безнең бер генә дус бар иде, Алмасны сагыну. Шуның белән бәйле рәвештә үтте.
Һәм минем ностальгия бар иде, соңрак инде үзебезнең якка кайткач, сарсыга карат ностальгия бар иде, ләкин ул ностальгия Петро яки Пасхага карата түгел иде, әлбәттә. Ул андагы тауларга, киңлекләргә, кайвакыт кешеләргә, чишмәләргә, коеларга булган ностальгия. Кызыксыну минем шундый әүвәлге дини кичерешләрнең берсе, шул Сарсазда миңа 5 яшь булды микән, 6 яшь булды микән, хәтерләмим. Нәрсә өчендер, ни өчендер мин кереп киттем карлыган куаклары арасына, һәм шунда качтым да, һәм бу обед тирәсе иде, мин кояш ягына карап сәҗдә кылганны хәтерлим. Нәрсәгә мин ул эшләмим, аңламыйм, хәтерләмим сәбәпләрен, ләкин шулай эшләгәнмен һәм миңа калса ул вакытта минем өчен үзенә күрә дәрәҗәдә шулай билгеле булгандыр инде дини юнәлештә булачагым азмы күпме. Ул бит бәхет, дингә килә алу мөмкинлеге. Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте бөтен кешедә дингә килә алмый, һәр хәлдә табигый рәвештә. Миңа калса ул бәхетнең бер билгеләре шунда ачыклангандыр инде. Мин папирос исен, тәмәке исен туйган чәйсәне балачакта. Тәмәке исе минем өчен ул әтинең исе. Менә бу солярка исе, һәм әтинең менә фуфайкаларына сеңгән ул ис, тәмәке һәм солярка исе. Ул аның исе. Ләкин үзенең тартып карыйсы теләге юк, эчәсе килү теләге миндә гомумән юк, һәм мин эчүгә һәм иң мөһиме эчүнең нинди генә күләмдә булса да мин эчүгә бик нык нәфрәт итеп карыйм. Чөнки мин эчүнең нәрсә икәнен яхшы беләм. Һәм эшүнең нәрсәгә китергә сәләтле икәнлеген беләм. Шуңа күрә мин менә бу мин бер гомумән теге кешеләргә бәя бирүдән һәм кешеләр турында фикер йөртүдән гадәттә баш тартам. Ләкин мин, мәсәлән, теге якын дустым эчә икән, мин ул кеше белән инде бераз башкачарак аралашачакмын барыбер, һәр хәлдә эчкән чагында. Һәм минем индидер эшегә карата кызыксынуым юк. Ул минем курыккан әйберләрнең берсе. Мин эчә башлармын, яки тарта башлармын, яки тагын башка начар гадәтләрем барга килер дигән курку миндә бик көчле. Чөнки мин беләм, әгәр дә мин бер башласам, миңа ташламаячакмын. Религиоведение, диннәрне өйрәнү аңа төбәтәге әлбәттә католиклар иде. Католиклар белән мавыгу. Католиклар белән мавыгуның тәргеше исә Голливуд һәм экзорцизм турындагы фильмнар. Гомумән католицизмга хас булган менә бу йолаларның купшылыгы, матурлыгы. Аннан соң католицизмның үзенә генә хас, үзенә түгел, гомумән католицизмга һәм башка диннәргә хас булган мистика, мистицизм. Алар барысы да мине җәлеп итә иде, хәзер җәлеп итә. Яшен батырын түгел, кайчандыр теге уйлар бар иде, бәлки католиклыкка күчәргә микән дигән. Ләкин католик динен тәгълиматын һәм аның тарихын өйрәнгәч, аңлыйсың инде теге. Әйе, бу кызык, бу матур, бу бик матур. Ләкин анда шундый урыннар бар, катлаулы урыннар. Ул урыннарны аң белән кабул итәргә була, йөрәк белән кабул итү авыррак. Шуңа күрә, теге кемнең теге яки бу динне кабул итәсе килә, иң яхшысы тарихны өйрәнмәскә. Кабул иткәч, инангач тарихны өйрәнсәң була. Аңа хәтле тарихны өйрәнү сиңа комача итәчәк динне кабул итәргә. Ислам дине шарында шулай ук. Теге йөрәгеңдә, менә калбыңдә инде дин, иман ныклап урнашса, ул очракта шиддәтле мәсьәләләргә, диндәге, ислам динендәге игътибар итәргә була. Аңа кадәр алар турында уйлану кешенең күңеленә кирәкмәгән шик һәм шөбһәне салачак. Булар өчен шулай, һәм мине католиклар кызыксындыра иде, башка диннәрдә кызыксындыра иде, яһуд дине дә, бер мәлем бик нык кызыксынды буддизм белән, буддачылык белән һәм аның төрле аспектлары белән. Минем өчен диннәр барыбер зур бердәм хакыйкатьнең чагылышлары, ул төрле чагылышлар дип әйтик инде. Теге менә католикларда бар шундый идея хәзер, ул яңарак идея, ул идеяга 60 еллап бардыр. Һәр бер диндә диярлек алар менә бу гомуми коткарылу тарихының өлешләрен күрәләр. Менә спасительный элементы, ул исламда да бар алар фикеренчә, яһудларда да бар, хәтта индуистларда да бар. Хәтта индуистлар да кешегә әйләнделәр алар өчен. Һәм менә монда һәм мин бу идея белән өлешә килешәм, чөнки мәсәлән католик динендә бар суфиларга якын булган бик күп идеялар.
католик мистицизмында. Яки православиядә гомумән безнең мәсәлән теге ни өчен православ руханилар белән мөселман руханилар яхшы аралаша, чөнки безне борчыган мәсьәләләр бер үк һәм безнең ул борчыган мәсьәләләрне хәл итү юллары да якынча бер үк. Аннан соң шул ук теге матур идеялар бар буддачылыкта да. Буддачылыкның кайбер юнәлешләрендә Алла гомумән юк. Ләкин шуңа да карамастан ул бик урын белән кызыксынуга, игътибарга лаеклы булган дин. Һәм башкалар. Ләкин аңлашыла ки, мин үзем өчен яхшы аңлыйм. Эшем мәгънәсендә кешене гармонияле рәвештә яшәүгә илтә ала торган дин ислам гына. Религиоведениегә төрле кешеләр килә. Кемдер килә башка юнәлешкә баллары җитмәгән күрә. Кемдер килә махсус кызыксынып. Мәсәлән, мин килдем анда 303 балл белән. Кемдер килә нәкъ менә үзенең сорауларына җавап эзләп. Мәсәлән, теге яки бу диндә һәм аны бу динне ныклап өйрәнәсе килә, шул вакытта аңа кирәк аккредитацияле дәүләт дипломы бирә торган вуз. Армиядан коткара ала торган шул вакытта. Һәм башкалар. Кемдер, мәсәлән, безгә анда мин үзем күрмәдем ул кешене, ләкин бер магистрант килгән магистратурага, ул Иисус Христосның чын түгеллеген исбатлар өчен килгән. Һәм бер-ике ай укыгач аңлаган, теге монда бер исбатлар булмаганлыгын һәм киткән буга инде. Ну, төрле кешеләр бар, сәер кешеләр дә бар. Дөньяда 6000-нән күбрәк дин бар шунлыкта. Аларның барсын тарихын өйрәнеп тору мөмкин түгел. Теге без бик аз өйрәнгән мәсәлән диннәр, ул борынгы диннәр. Анда көнчыгыш диннәрен без чагыштырмача азрак өйрәндек. Ул бер семестрда бер фән буларак кына көнчыгыш диннәре. Ну, христиан дине безгә таныш. Христиан дине дөньяда мәсәлән бары тик христиан дип кенә үзен әйтә ала торган кешеләр юк. Христиан икәнсә, син димәк кайсылар тармакка кайтарган христиан кешесе. Бүгенге көндә христианнар 3 зур юнәлешкә бүленә. Православ христианнары, протестантлар һәм католиклар. Католиклар иң зур тармагы. Католикларның православлардан аермасы, ну, баштарак бүленгәннәр православ һәм католикларга, аларның аермасы филиоквада. Филиоква гына түгел инде. Ну, филиоква ул изге рух кемнән чыга? Атаданмы, улданмы, яки икесеннәнме? Әгәр дә икесеннән дә икән, ул католиклар. Берсеннән генә икән, атадан гына икән, ул православлар. Бу әйберләр аңлашылмый. Чөнки ул троица, менә бу өчлекнең үзара мөнәсәбәтләре турында. Троица өчтән тора бит инде. Өчелештән ата, ул һәм изге рух. Һәм аларның мөнәсәбәтләре яки кайсыларның үстенрәк, яки анда гомумән өстенлек мөнәсәбәтләре бармы? Изге рух бит инде рух, ул каяндыр чыга, исходит. Ул каян чыга? Ну, каян чыга дигән сүз инде ул теге кем аның чыганага булып тора. Һәм башка бик күп мәсьәләләр бар. Менә бу троица һәм аның ишендәге мөнәсәбәтләр, Христосның үзенең табигате мәсьәләсе, ул кешеме яки Алламы, яки ул кеше һәм Алламы, менә бу изге рухның табигате мәсьәләсе. Булар хакында христианнар 3нче гасырлардан башлап 7нче, 8нче, 9нчы гасырларга кадәр фикер алышканнар, бәхәсләшкәннәр. Еристларга килгән, аерылганнар, ул шундый зур мәсьәлә. Гадирәк итеп әйткәндә, православныйлар өчен беренче кеше патриарх. Һәм бер патриарх та барлык православныйларның җитәкчесе түгел. Католиклар өчен барлык католикларның бердәм җитәкчесе бар, ул Рим папасы. Төп сәяси аерма хәзер вакытта шул. Аның бар догматик аермалары, алары инде теге аңлату мөмкин, ләкин күбрәк сүз кирәк. Протестантлар өчен аларның килеп чыгышының тарихы шул. Әлегә дә баягы Рим папасына барып таша, Рим папасына протест буларак формалашалар. Ләкин менә бу аермалары да нәрсәләр бар. Протестантларга Библия үзе мөһимрәк. Мәсәлән, әгәр дә теге исламны чагыштырсак, мәсәлән, бар теге Библия, Коръән, бар сөннәт, пәйгамбәрнең сөннәте, христианнарда ул священное предание. Теге Библияның тыш барка килгән текстлар корпусы. Протестантларның төп идеясе без кайтык Библияга, без кайтык теге төп чыганакларыбызга. Шуңа күрә Лютер тәрҗемә итә бит Библияны алман теленә. Теге милли телләрдә булмаган Библия, ул латин телендә булган, грек телендә булган. Ул аны тәрҗемә итә. Якынайта халыкка һәм әйдәсен укый башлагыз ниһаять. Менә бу асылларга кайтудан башланып киткән әйбер. Ләкин шулай протестантлар, саф протестантлар юк.
Алар бик күп. Бик күп тармакларга бүленгәннәр. Һәм аның әле тагын бар әле яңа христиан дини хәрәкәтләре, христианлыктан үсеп чыккан яңа диннәр, Яхва шаһитләре хәзер вакытта Россиядә экстремизм дип табылган дини хәрәкәт. Бар безнең шул баптистлар, алар теге борынгырак, методистлар, алар борынгырак. Христиан базасында үсеп чыккан, ләкин христианлыктан тәмам аерылган мормоннар бар, мәсәлән. Алар гомумән теге шундый бик кызык аларның дини идеялары. Адвентистлар һәм башкалар, һәм башкалар, һәм башкалар. Яңа дини хәрәкәтләр көн саен туып тора. Ул зур бер блок, яңа дини хәрәкәтләр. 19 гасыр ахырыннан башлап өйрәнәбез без аларны. Теге менә анда бар секталар дип әйтергә лаеклы булганнары, культлар, ниндидер зуррак деноминациялар. Татарларда бар яңа дини хәрәкәтләр. Безнең бит инде Фәйз Рахманчылар сектасы бар иде, мәсәлән, яки анда башка безнең анда кайвакыт туып тора. Мөфлихуновчылар дигән дип шартлы рәвештә аталган безнең бар төркем. Һәм ул теге нәрсәсе белән кызыклы инде ул, безгә рәхәт, диннәр гел туып тора. Димәк, безгә эш булачак һәрвакыт религияләргә. Иң кызык дин дип санарга лаеклы булган дин ул миңа калса пастафарианлар, пастафарианство, вера в летающего макаронного монстра. Ул чынлыктан дин түгел, ул пародийная религия дигән категориягә керә. Квази-религия дип аталабыз без аны, пародийная религия. Ул дингә пародия буларак формалашкан, ләкин алар үзләрен Көнбатышның кайбер илләрендә рәсми дини оешма буларак терки алдылар. Ни өчен кирәк иде аларга, ул егетләргә, кызларга? Ул мусульманнарга бераз пародия иде. Нәрсәсе белән? Чөнки кайбер Көнбатыш илләрендә башланган иде хәрәкәт мусульман кызларына, хатыннарына яулык белән паспортка фотога төшергә рөхсәт итсеннәр өчен. Бездә бит инде хәрәкәт булды һәм без җиңдек. Теге безнең Россиядә хатын-кызларга яулык белән фотога төшәргә ярый. Гомумән синең дини идеяларын таләп итә икән, син башыңны битен каплый аласың. Менә шушы Австриядә бу рөхсәт шулай бирелде, һәм анда уйлап таптылар. Шундай бер, әгәр дә аларга ярый икән яулык белән, мин алайса башыма киям дуршлак һәм шутлы фотога төшәм дигән идея туды. Рөхсәт бирмәгәч, ул кеше менә шушы идеяны уйлап тапкан кешеләр, алар дини оешма теркәнделәр. Россиядә бу дини оешманың үзенең вәкиллеге бар. Бездә бар патриархат, Московский патриархат. Кыскасы, ул дини идеяларга пародиядан эшләнгән шундай дин. Аның тарафдарлары күңел ачалар. Алар теге үзләренең шаяртканнарын аңлыйлар һәм алар күңел ачалар. Һәм ул кызык карап торуга. Чөнки алар габит инде ышанычлы пародия ясар өчен динне өйрәнергә кирәк. Аларда бар христиан идеяларына ошатып эшләнгән әйберләр, аларда изге көн, җома көн, аларда тагын башка теге шундый әйберләр бар. Аларның изге кагыйдәләре бар. Ул кагыйдәләр бик шундый гуманистик кагыйдәләр, бик матур кагыйдәләр. Ләкин аларда паста ашарга ярый, әлбәттә. Масонство дин түгел. Чөнки масонство эчендә масоннар арасында бар мусульманнар да, бар мусульман масоннары. Масоннарда төп идея Аллага ышанырга кирәк, гомумән. Теге создатели нужно верить. Шуңа күрә бит масонлыкның төп символларының берсе ул нәкъ менә шул Алланың, шундый творецның барга иҗат итүченең, барга китерүченең символы. Ул менә бу өчпочмак, аның эчендә күз, ул нурлар, ул бит инде Алланың символы булып тора. Һәм шуңа аны теге аерым дин дип кабул итәргә кирәк түгел. Ләкин әлбәттә, мәсәлән, католиклар тарихында булган шундый дәвер, Рим папалары масоннарны тыйганнар кайсыдыр дәвердә. Аннан соң кире рөхсәткәннәр, ләкин теге бер мәлне аларның менә бу йогынтылар артык көчлегә әйләнгәч, тыю булган. Аларда әлбәттә бар аерым ритуаллар масон ложаларында. Хәтта бар иде масоннар, теге масон ложалары, алар теге билгеле, алар теге ул кадәр үк сер түгел. Ни дәрәҗәдә алар теге хәзер вакытта дөнья белән идәрә итәләр, анысы башка мәсьәлә. Без масонлыкны кабул итәбез, масса күләмендә мәгълүматтан, чараларыннан, медиадан күреп, аларны кабул итәбез, шундый бик кудрәтле оешма дип, чөнки аларның символлары бик күп җирдә бар. Ләкин аларның символларының күп җирдә булуы ул мода белән бәйле. Билгеле бер дәвердә масонлык ул модада булган. Һәм тагын нәрсәсе бар, зыялы кешеләрнең тарихның аерым дәверендә зыялы кешеләрнең шушы масон ложаларына керүе, ул масоннарның кудрәтен аңлатудан битәр күбрәк
ул кешеләрнең башка җирләрдә, башка орыннарда берләшә алмавын күрсәтә. Алар өчен бердән-бер шундый теге вакытта мөмкин булган зона, фикерләштерен чашу зонасы ул шул ложалар. Ул бит инде барга килгән гильдиялардан, гильдиялар ул гомумән теге цех культурасы, урта гасырларның теге җәмгыятьне формалаштыру формасыннан, рәвешенә килеп чыккан бер. Һәм хәзер мәсәлән масоннар дөньяда күпкә азрак, чөнки аның модасы. Ул теге бар ул теге менә масоннар белән кызыксынучылар һәм шул ложаларга кергән тулучы кешеләр бар. Һамандагы кешеләр бар. Чөнки безнең ул вакыттан калган институциялар әле Көнбатышта һаманда яши бирә. Мәсәлән, теге шул чорларда формалашкан Мальта ордены һаманда бар һәм һаманда дөнья күләм оешма булып тора. Мәсәлән, безнең Мальта ордены ул рыцарьлар ордены һәм ул суверенлыкка ия булган орден буларак яши. Мәсәлән, безнең Италия территориясендә дәүләтләр битендә күп. Италия үзе, Сан-Марино шунда битендәме, безнең айланда бар Ватикан, Рим шәһәрендә Ватиканнан тыш бар әле Мальта ордены. Мальта дәүләт республикасы түгел, Мальта ордены. Һәм Мальта ордены ул шулай менә масоннарга тартым булган шундый ярым яшерен оешма, байларны берләштергән оешма. Ну, теге ул инде безнең бит инде шик-шөбһәләр халыкта бар инде, менә безнең Шәймиев анда масон дип, чөнки менә пирамиданы төзеткән, яки анда менә шунысы масон дип, тегеседер, монысыдыр. Ләкин ничә әйтим инде, шик-шөбһәләр ул бит инде сары матбугатка хас нәрсә. Андай рәвештә фикер йөртсәң, бик күп төрле заговор теориялар корырга була. Безнең мине үземнең теге үзем өчен кызык өчен уйлап чыгарган андый теориялар бар. Менә бу шул дигән. Ну бит инде баш миенә бер ял бирү формасы гына. Кайвакыт баш миен тынычландыру формасы. Менә бу шулай эшләгән, чөнки чынлыкта менә шулай. Һәм башкалар. Ну безнең анда карасаң, безнең гомумән анда масоннар, аннан безнең бөтен җирдә М хәрефе, яки анда башкалар. Ну архитекторларның күбесе шушы идеялар белән мауга. Ну масоннар килеп чыга төзүчеләрдән. Масонлыкның символы ул менә шу архитектор төзүченең циркуле. Ул тулысынча менә аның бит тагын бер моменты бар. Төзүчелек, архитектура, дөнья архитектурасы. Ул безнең 17нче гасырда формалашкан шушындый идеяларның берлеше дөнья белән бөек архитектор идарә итә дигән. Деизм. Аллаһ ул архитектор. Аннан соң тагын бер момент. Аллаһ ул архитектор һәм дизайнер. Дизайн, дөньяны төзү, дөнья төзегән. Төзегән, ул аны төзегәндә кагыйдәләрне салган, һәм ул кагыйдәләр нигезендә дөнья яшәү дәвам итә. Шуңа күрә архитектурада аның чагылыш табуы ул табигый хәл. Безнең менә Кремльдә безнең анда ул элек дини бина булган консистория бинасы ягышмасам, хәзер анда рәис администрациясе идарәсе эшли. Ул бинада ул бизәп тора һәм ул теге ул бик символга ия инде. Рәис идарәсе, администрациясе һәм анда масон символы тора. Ләкин алар безнең бик күп җирләрдә бар, Россиядә. Ну атеизмны дин дип кабул итү дөрес түгел. Ну ләкин кабул итәргә була асылда бөтен нәрсәне дин дип әйтергә була. Ни өчен? Чөнки дин дигән төшенчәнең төгәл билгеләмәсе юк. Диннең билгеләмәсен табу ул безнең фәннең иң зур проблемасы. Диннең билгеләмәләре бихисап меңнән артык билгеләмә бар кимендә, определение, дефиниция. Һәм ул билгеләмәләргә гадәттә барлык диннәрне бергә кертеп бетереп булмый. Әгәр дә әйтәбез икән, дин ул гайры табигыйга ышану дип, аның иченә динне түгел, мифлар да керә, башка әйберләр дә керә, кыскасы катлаулы мәсьәлә инде. Атеизмны дин дип караучылар бар. Кайсы очракта бу урынлы? Әгәр дә без күрәбез икән, атеист булыр өчен нинди булырга кирәк? Атеист булыр өчен укырга кирәк. Атеист булыр өчен фикер йөртергә кирәк. Атеист булыр өчен инанмаска кирәк. Ну, Аллаһка инанмаска кирәк, аны аңлашыла. Ләкин атеист булыр өчен мәгънәсендә гомумән инанудан баш тартырга кирәк. Син башта теге яки бу әйберне расларга, исбатларга тиешсең үзең өчен. Һәм логик фикерләргә тиешсең. Рациональ алымнар белән теге яки бу әйберне шулай булуын исбатларга тиешсең. Үзен атеистка санаучыларның күбесе булардан мәхрүм. Алар атеизмны кабул итәләр, менә ничек бар шулай иттереп. Атеизм Аллаһның барлыгын инкар итү.
Атеизм динне инкар итү. Һәм шуңа күрә атеистларның әгәр дә атеистларның барга килә икән ниндидер шундый авторитетлары, там Докинс сыман, бу инде проблема турында сөйли. Әгәр дә атеист әле укымаган икән Докинсны, ул әле гомумән атеист түгел, ул просто сәер кеше. Мин андый кешеләргә теге бик игътибар белән карыйм, чөнки ул теге үзенең фикерләрендә инанмаган, ул аларның ни өчен Аллаһның юк икәнлеген белми әле. Укыган кеше, аңлаган кеше, ул инде башка мәсьәлә. Аның үзенең дәлилләре бар. Ул дәлилләргә каршы теистларның дәлилләре бар, теге Аллаһка ышанучыларның. Бар теге акыллы җитди фикер алышулар, бәхәсләр, диспутлар һәм башкалар. Менә инануга корылган очракта һәм ниндидер теге менә без атеистлар, менә бу безнең символ дип әйткән очракта, бу дингә якын. Дин түгел, ләкин шундый квази-дини формага якын инде. Чөнки бу кешеләрне берләштерә Аллаһның юклыгына ышану. Атеист икәнсең син битараф. Әгәр дә син әле тагын мин атеист дип теге дингә каршы көрәшне башлыйсың икән һәм даими рәвештә эшлисең икән, син шулай ук дингә мохтаҗ кеше. Чөнки синең яшәешеңне тәшкил итә, яшәешең мәгънәсен тәшкил итә теге яки бу әйбернең юклыгын исбатлау. Битараф булырга кирәк андый очракта. Шундай. Ләкин теге төгәл билгеләмә ягыннан караганда, әлбәттә атеизм ул дин түгел. Кешене барыбер эгоистик максатлар хәрәкәтләнергә мәҗбүр итә. Нәрсә бирә кешегә мотивация яшәргә? Гомумән тормышның мәгънәсе нәрсәдә? Биологик үзлектән. Ул бик нык эгоистик максат. Тормышның максаты үзеңнең нәселдәнлек информацияңны тапшыру. Биологиядә. Һәрбер тере организм яши шуның өчен. Үзеннән соң менә бу ДНК-дан күчерер өчен. Һәм тормыш ул асылда ДНК-ларның көрәше. Сакланыр өчен. Теге хайваннар дөньясында шулай, микроорганизмнар дөньясында шулай, һәм башкалар. Кеше атеист түгелме? Ул кем инде җәннәт өчен тырыша? Җәннәт өчен тырышу нәрсә ул? Җәннәт өчен җәннәткә эләгәм дип эшләгәндә кеше нәрсә турында уйлый чынлыкта? Ул бит уйлый мәңгелек турында, мәңге яшәү турында. Мәңге яшәүнең сыйфаты турында. Син барыбер мәңге яшисең. Үлгәннән соң мәңгелек яшисең. Җәннәткә эләгәсеңме, җәһәннәмгә эләгәсеңме? Менә теге ансы яшәүнең сыйфаты. Ләкин асылда кеше барыбер шул турында уйлый. Тормышының мәңгелеге турында. Чөнки кешенең уйласы килми беркайчан. Икенче, инде атеист теге җәннәт турында уйламыйча эшли. Ләкин ул да бит гамәлне кылганда, теге яки бу берне эшләгәндә башкалар турында уйларга мөмкин. Яки үзенең мирасы турында уйларга мөмкин. Үзенең балалары турында уйларга мөмкин. Бу мотивацияларның табигате барыбер бер үк нәрсәгә килеп тоша инде. Үзеңнән соң эз калдыруга, яки үзенең киләчәк тормышын комфортлы итәргә. Ләкин теге үзеннән соң эз калдырырга омтылу ул шулай ук эгоистик максатларның бер өлеше. Бу мәгънәдә эгоизм ул нормаль күренеш. Ул дөньяда тере организмнарның яшәешен тәэмин итә торган принцип. Ләкин менә бу кешенең мотивациясе җәннәт, бу кешенең мотивациясе җәһәннәм, моның мотивациясе дин түгел, менә гади ихласлык, гади эшкерсезлек дип әйтә икән. Монда башка сорау килеп туа. Эшкерсезлекнең табигаты каян килә? Ихласның табигаты каян килә? Безнең дөньяда бар мораль кагыйдәләр. Башка кешене үтермә, башка кешенең хатын белән якынлык кылма, урлашма, талашма, анда нәрсә эшләмә. Булар каян килеп чыккан? Алар кая теркелгән? Алар теркелгән дини китапларда. Мораль дөньяда ни өчен безнең хәзер кайбер фикер агымнарында традицион яки гомумән мораль белән көрәшәләр, моральгә каршы көрәшәләр. Аны үзгәртергә омтылалар. Аны патриархаль мораль дип атыйлар яки анда тегенди дип аталар, монда дип аталар, ни өчен үзгәртәләр? Чөнки аңлыйлар, моральның, әхлакның табигаты диндә. Шул мәгънәсендә атеист булыр өчен һәм дингә каршы көрәшер өчен кирәк шушы моральны инкар итәргә.
Без бу хакта еш кына атабыз, ләкин Фрейд нискә төшерсәк, табу килеп чыга кайчан? Табу гомумән менә бу дөньяда беренче табуларның килеп чыгышы инцестка һәм кеше үтерүгә карата. Хомицид һәм инцест менә беренче тыелган әйберләр Фрейд фикеренчә, аларның барлыкка килүе ул бит дин белән бәйле, беренче дини ышанулар белән бәйле. Кеше шушы набу табу тыюларны набу теркәп куя дини фикерләр аша, дин белән аңлатып. Әгәр дә динне тулысынча алып куябыз икән, дини идеяларны, шул мәгънәсендә теге динсез тормыш корабыз икән, без мәдәниятсез калабыз, чөнки мәдәниятнең нигезендә ята дин. Агар шиктә масоннарны алып куйсак, безнең архитектура югала дөньяда. Матур архитектура. Әгәр дә алып куябыз икән, анда без динне безнең моральның шулай дөньяда нигезе югала. Һәм башкалар. Агар шиктә дини мотивация белән бик күп изге эшләр эшләнгән. Әйе, сугышлар да кырылган дөньяда. Ну, дини анда әлбәттә ул дөньяда алып барылган хәрби конфликтларның дини мотивациясе артында барыбер ята шул сәяси, икътисади мотивлар, сәбәпләр. Ләкин дин бу очракта аңлату ролен уйнаган гадәттә. Ләкин шул ук католик монахлары тапканнар, генетика фәнендә ачканнар, анда оптиканы уйлап чыгарганнар, һәм башка бик күп берләр. Мөселман галимнәре дә шул ук ачышларга ия булганнар. Ул теге дингә каршы көрәш һәм атеист булу бик күп ресурс таләп итә. Һәм бик күп батырлык таләп итә. Гадәттә кешеләр башка юлны сайлыйлар, 200лек юлны сайлыйлар. Ул кайбер мөселманнарга, кайбер дини кешеләргә дә хас. Теге, мәсәлән, көнбатыш цивилизациясын карыйталар. Менә бу атеистик, сиентистик, дөньяви культура китергән казанышларга каршы чыкмыйлар. Ну, мәсәлән, медицинага каршы чыкмыйлар. Медицина казанышларын кулланалар. Ләкин шул вакытта аңа сәбәпче булган кайбер факторларны инкар итәләр. Яки, мәсәлән, ну, бар инде мисаллары. Миңа калса дөньяда эзлекле буларга кирәк. Эзлеклерәк буларга кирәк бераз. Тукай ул яшь егет. Әмирханның протестлы чоры аның яшь чагы. Яшь кешеләр гадәттә протестлар белдерәләр. Бик күп нәрсәләргә. Өстәвенә алар теге һәрбер буын үзенең алдагы буынны, аталар буынын инкар итәргә тырыша. Бу табигый хәл, чөнки ул ата урынына басарга омтыла. Шуңа күрә алдагыларның казанышларын яки алар белән ассоциацияләшкәндер әйберләрне инкар итәләр. Бу табигый хәл. Ләкин без бит мәсәлән Тукайны атеист дип әйтә алмыйбыз. Тукайның атеистлыгын раслый торган бер дәлил дә юк, бер текст та юк. Тукайның антиклерикаль булуы ансы билгеле. Ну, ул шул парадигмага сыйша торган әйбер. Шәриф Камал шулай ук антиклерикаль кеше. Дин әһелләрен тәнкыйтьләр. Кайбер дини идеяларын тәнкыйтьләр. Мәсәлән, ишаннарын тәнкыйтьләр. Уйлактан карасак, без әйтә алабыз, Тукай ул сәләфит яки вахабит дип. Тукай да тәнкыйтьләгән суфиларны. Сәләфиләр туры тәнкыйтьләр суфиларны. Ну, без так алабыз, Тукай вахабит дип әйтәбез. Ул шулай атеист түгел. Алар теге диннән баш тартып күтәрелгән дигән сүз дөрес түгел. Аларның динсезлеген күтәрткәннәр, күперткәннәр Совет чорында. Билгеле. Әмирхан намазында ташлаган, уразында ташлаштырган, ләкин бу аның үзенең дини практикасының берлеше. Һәм бу аның мөселман булу-булмау турында сөйләмәй дә инде. Әгәр дә ул әйткән икән, намаз укырга кирәк түгел дип, ул исламдан чыккан дип санала, мөселманнарның күпчелеге фикеренчә. Ләкин бу да аның теге динсезлеге турында бер сүз әйтмәк. Мәсәлән, дини булу ул бит хисләр турында, дини хисләргә ия булу-булмау турында. Миңа калса, алар гомергә дә үзләрен теге шушы хисләрдән арыналмаганнардыр. Динилек аларның һәрвакыт калган. Шәриф Камалның да шул исәптән. Мәҗит Гафуриның да шул исәптән. Дини капитал дигән төшенчә бар. Дини капитал кешенең балачактан килгән менә бу үзенә сеңдерә алган дини идеялар. Аңа янты ясаган дини идеялар җыелмасы, тупламасы. Бу капиталдан арыну бик авыр.
теләбезме, без барыбер шул менә бу дискурсларында фикерләүне дәвам итәбез. Шуңа күрә дә совет чоры башлангач, менә бу большевикларның иҗат иткән әдәби әсәрләре, ясаган картиналары, төзегән биналары, һәйкәлләре, алар барысы да шул ук дини әйберләр. Алар кагыйдә буларак дәвам итәләр шул ук иконалар стилен, мәсәлән, яки дәвам итәләр житиялар стилен. Элек жития святых иде, хәзер шаһид булган большевикларның, Ямашевларның, Муахитовларның анда ләкемнәрнең тормыш юлларын тасвир итә әсәрләр. Яки анда һәйкәлләр шул ук. Мәсәлән, Александр икенченең һәйкәле урынына куела берәр большевикның һәйкәле. Бу шул ук теге парадигманың дәвамы. Чөнки әле яңа берне уйлап чыгара алмадылар. Һәм яңа берне уйлап чыгару бик авыр. Ахыр чиктә яңа берне уйлап чыгаруның мәгънәсезлеген дә аңлаячаклар. Сталин ахыр чиктә империядә булган әйберләрен күбесен кайтарачак. Хәтта Георгий Ленци да кайта. Империядә булган символ кайта совет символы булып. Кешелек барыбер теге шул ук әйбер тирәсенә бөтерелә һәм әйткәнемчә диннән арыну ул котышкыч авыр әйбер. Бик авыр. Ну, кемдер яраклашкан буларга мөмкин, кемдер аны ихластан кабул иткән буларга мөмкин. Ышанган буларга мөмкин. Бу бит ышану мәсьәләсе. Менә бу очракта теге атеизмны дин белән чагыштыру урынлы нәрсәсе белән беренчедән кеше һәрвакыт дингә мохтаҗ. Кешенең дингә мохтаҗлыгы ул факт. Дингә нинди булса ышануга, аңа яшәргә көч бирә торган менә бу идеологиягә ул мохтаҗ. Ул булмаса, ул аны уйлап табачак. Бу очракта большевиклар тәкъдим иткән идеология системасы ул шушы рольне башкара. Шуңа күрә дә ул идеология системасында электән дини булган кешегә таныш булган әйберләр бар. Фатих Әмирхан бу хакта инде 20 елларда язып чыккан. Шундыйда. Менә шушы идеяны дәвам итсәк, әлбәттә, безнең язучыларның, гомумән совет кешеләренең шактыйның менә бу идеяларга ихластан ышануы бик мөмкин. Һәм без кайбер очракта аларның ихластан ышанганнарын да күрәбез. Мәсәлән, кеше авыр чакта, үзенә авыр чакта укый Горькийны. Һәм ул бу хакта хәбәр итә үзенең шәхси хатында, интим хатта, интим шәхси хатта аны хәбәр итә. Менә шундый авыр көннәрдә мин Горькийны укыйм һәм тынычланам. Яки шундый вакытта мин Сталинны уйлыйм һәм менә шуның белән теге ышанам, ул безгә ярдәм итер һәм башкалар дип. Аларның иманы бар, иманы шушы. Аларның табигаты үзгәрмәгән, алар һаман да дини кешеләр. Просто Аллаһ урына башка төшенчәләр. Анысы да бар, конечно, теге, мәсәлән, Кутуй бит соңгы хатларында яза, минем өчен дуа кылыгыз дип. Анысы, конечно, өстәп куя, ул теге постскриптум шаярттым, теге дуа кылмагыз, бу андый кеше түгел дип, ләкин менә бу урында теге шаярту артында тора инде бер чынбарлык. Уйны чыны бергә. Бер яктан шаярта, икенче яктан бәлки ихластан сөлдә дуа кылыгыз дип, үзенең хәленең мөшкиллеген аңлап. Кадир Кутуй, менә бу 43-нче елның язында, майында, июньдә язган хатлар, соңгы хатында яшансам. Һәм безнең чынлап та теге ихластан ышанганнармы, яраклашканнармы, ләкин үзләренең менә бу текстларында ихласлыкны күрсәткән шәхесләр бар. Гариф Губей, мәсәлән. Асылда авторларның күбесендә теге дингә каршы көрәш элементлары да бар, динне тәнкыйтьләү элементлары да бар, һәм башкалар. Ну, теге нидер теоретизация дәрәҗәсенә җиткән язучылар безнең күп түгел. Ну, Гариф Губей язган теге Коръән серләрен, ул шундый бәйнә-бәйнә аңлатып, исбатлап Коръәннең хаталарын табып күрсәтә. Аның тексты хаталардан тора. Теге әлбәттә Гариф Губейның. Ләкин инде ул язылган, бастырылган, безнең теге шундый теорик дәрәҗәгә җиткерелгән сирәк әсәрләрнең берсе, текстларның берсе. Кайвакыт дин ул невроз чыганагы булып тора. Фрейдларны искә төшсәк, әлеге дә баягы. Кайвакыт дин ул невроздан, психоздан, башка төрле авырлыклардан котылырга ярдәм итүче дәва, әфюн. Маркслар әйтмешли. Мин динсез кешенең ирекле булуына ышанмыйм.
динле кешенең ирекле булуына охшамый. Кешенең ирекле булмауы ул аның эчке халәтенә бәйле, проблемнарына бәйле, дөньяны күзаллау формасына бәйле. Һәм динсезлек бу очракта ирек дигән сүз түгел әле, чөнки кешене чикли торган башка бик күп әйберләр бар. Мәдәният чикли кешене, тәрбиясе чикли кешене, тәрбия бит кешегә барып бирелә теге яки бу дәрәҗәдә. Аннан соң тагын бер башка мәсьәлә, синең тормышыңда менә бу чикләрнең булмавы, ул үзе бер чик түгелме? Кайвакыт. Ул чикләрнең булмавы, ул бит сиңа бирелгән бер тәрбия, һәм син шул тәрбия парадигмасыннан чыга алмыйсың икән. Бу бит шулай бер чик. Шул мәгънәсендә чикләрсез кешеләр, баралар, ләкин без аларны хәтта авырулар дибез. Аларның да үзләренең билгеле бер фетишлары бар. Билгеле бер теге кызыксыну өлкәләре бар дип әйтик инде. Ул яктан мен теге динсез кешеләр авыру дип сүз барашы мәгънәсендә теге чикләрне юкка чыгара торган кешеләр турында. Ләкин безнең бит адам баласының табигаты шулай корылган, ул үзенә чикләрне һәрвакыт куя. Чөнки әгәр дә без ул чикләрне тамам инкар итсәк, аңлашыла ки җәмгыятьтә безнең хаос. Бер-беребез белән нормаль мөнәсәбәттә булып, җәмгыятьтә, кешелектә яши алыр өчен безгә кирәк шушы чикләрнең булуы. Һәм аларның диннән тыш та булуы теге, төшерәгә ул чикләрнең менә бу дини чикләр дип әйтелүе мөһим түгел. Алар мораль икән, ул барыбер аның нигезендә дин ята. Шуңа күрә теге бу үчәккә динсезлек дигән нәрсә бик түгел. Монда сүз башка нәрсә турында бара. Карашларның киңлеге турында. Кеше ул катлаулы әйбер, катлаулы эш. Төгәл дини идеяларга таянып эшләү җиңелрәк. Синең маршрутлар билгеләнгән, сызылган, җаваплар бар. Ул теге уңайлылык. Менә ул яктан теге ислам дине һәм яһуд дине, юдаизм ул уңайлы диннәр. Чөнки исламда, юдаизмда ул катлаулы алар. Чөнки анда кагыйдәләр бик күп, ләкин кагыйдәләр бар. Һәм синең асылда бөтен сорауга җавабың бар. Юдаизмда бигрәк тә. Яһуд булып яшәү бик авыр хезмәт. Кагыйдәләргә буйсынып яшәү. Исламда шулай кагыйдәләр бик күп. Һәм кагыйдәләр бар, аларны яңа кагыйдәләрне уйлап чыгару, табу схемасы бар, аналогия нигезендә, һәм ул яхшы эшли. Кешегә сорауларга җавап табарга ярдәм итә. Ышанырга кирәк һәм эшләргә кирәк чынлыкта. Ансы авыррак өлеш әлбәттә. Ләкин бу шундай яхшы маршрут. Кайбер кешегә бу юл килешми, ләкин кешеләрнең күбесе әзер түгел даими рәвештә хезмәт кылуга. Диннең бит менә дини булуның бит аның этаплары бар. Исламда да шул гайбер бар. Кайсы бер дәрәҗәгә җиткәч син аңлыйсың менә бу кагыйдәләрнең бу практикада нәрсә кирәк икәнлеген. Ул бит кешене чыбыркылап тору өчен түгел инде. Кешегә котылуга юл аша, котылуга юл катлаулы юл. Схема булганда, карта булганда җиңелрәк. Чөнки даими рәвештә мустақил рәвештә эзләнү шамадан тыш катлаулы юл. Ул юлны үтәргә сәләтле затлар, алар пәйгамбәрләр һәм кайбер әүлияләр генә. Гади кешеләргә схемалар белән яшәү уңайлы. Бар төндә теге шаярту, бу один провайдеры разные дигән. Мин яратам ул анекдотны. Шундый фразаны. Менә бу провайдерлар тәкъдим иткән юллар кешегә бик кирәк. Менә бу чикләрсез яшәү шамадан тыш катлаулы. Чынлыкта. Гомуми коткарылыш тәгълиматы ул минем диплом темасы һәм магистрлык диссертация темасы иде, өлешчә кандидатлык темасы булып тора. Ул тәгълимат католикларда ул бар, христианнарда ул тарихи яктан булган. Пагатастасис дигән аның исеме бар, универсальное спасение дип атала. Ул бик кызыклы идея. Һәм аның гуманистик нигезләре бар. Муса Бигиев та ул нәкъ гуманистик теге нигезләргә таяна ул, Муса Бигиев. Мин үзем бу идеяга бик сак карыйм. Ни өчен? Чөнки минем ышануымча диндә теге яки бу сорауга җавап бирер өчен бик зур галим буларга кирәк. Һәм шул галимлек дәрәҗәсенә җиткән кешеләр әгәр дә әйтәләр икән, шуннан да менә бу мәсьәләдә шуната позициябез шундый булырга тиеш дип. Ул очракта әйе,
Мин бу чакта теге иҗтихад кылучыларга тәкълид кылу яклы. Муса Бигиев бу мәсьәләдә ул ялгызы диярлек тора. Әйе, Фәхреддин аңа кушыла өлешчә, аны аңлый идеясын. Әйе, аңа хәзер кушылучы кешеләр бар Бигиевка, һәм ул теге әйткәнчә матур идея, ул матур идея. Ләкин ул матур идея, аның Бигиев ни өчен үзенең сәбәпләрен атканда бу теорияны гамәлгә ашыру, бу теорияны тасвирлаганда ул бит аңлата сәбәпләре ни өчен аны кирәк дип саный. Аның бер мотивациясе, бер сәбәбе исламның матурлыгын күрсеннәр дип. Ләкин гомуми коткарылышка карап кына теге яки бу дин матуррак булып күренә башламый ул барыбер. Теге яңа гахәттән Убызабетта әйтелгәнчә, дуңгызлар каршында энҗе мәрҗән чәчәргә кирәк түгел. Чынлыкта. Ну, теге бу инде кемгәдер кино ясау түгел, ләкин аңа карап кына кешеләр бу дингә теге ягынгә килмиләр. Әгәр дә аңа карыйбыз икән, католик дин бик матур дин, католик диндә шулай ук универсаль коткарылыш тәгълиматы бар. Католиклар фикеренчә мөселманнар шулай ук коткару элементларына ия булган дин вәкилләре. Бәлки алар да котылырлар дип әйтәләр. Шуңа күрә если вам кирәк икән сезгә дин матур дин менә католикка күчегез алайса. Ләкин Муса әфәндене бик хөрмәт итсәм дә, бу әйбергә мин сак карыйм. Һәм миңа бу идея гомумән ошаса да, аны католикларда тасвирлауы бик ошый. Миңа бераз нәрсәгә ышанасы килә. Мин әйтә алмыйм, теге гакыйдә мөмкинлек бирми миңа бөтен кешеләр коткарылачак дип әйтергә. Ләкин гакыйдә миңа мөмкинлек бирә башка нәрсәгә. Аллаһ Тәгалә иншаллаһ, әгәр дә теләсә, насыйп итсә, әгәр Аллаһ Тәгалә шуны дөрес дип санаса, бәлки барысын да коткарыр. Менә бу католикларда Ганс Урс фон Бальтазар дигән бөек галим әйткән фикер бар ул. Мы смеем надеяться дип әйткән. Безнең өметләнергә хакыбыз бар. Менә монда яктан караганда, әйе, әйтергә була. Килешергә була. Шәриф Камалның гомумән 10 елга кадәрге иҗаты бер хәл инде, аны ул вакыт 10 елга кадәр тормышы яхшылап өйрәнелмәгән чынлыкта. Без ул процессның башында торабыз. Теге яңадан өйрәнүнең башында торабыз. Һәм Исхакый белән мәсьәләләре турында алай бераз әйтә алмыйбыз. Чынлыкта аралашканнармы, юкмы? Миңа калса аралашмаганнардыр. Фатих Әмирхан белән Казанда бәлки аралашкан булырга мөмкин, чөнки Шәриф Камал 25 елда Казанга күчеп килә. Һәм монда ул күп кенә процессларда уже катнаша башлый, шуңа аралашкан булырга мөмкиннәр. Бәлки Сотырга барган булырга мөмкин. Тукай Шәриф Камал турында мәсәлән белгән. Теге аның әсәрләрен искә алган теге мәкаләләре бар, ләкин теге алар белән аралашмаганнар. Теге аларның аралашуын да исбатлаучы бер чанакта Шәриф Камал да бу турыда язмаган. Әгәр дә Тукай шакыруны кабул итеп күчеп киткән булса Оренбургка, бәлки алар тыгыз аралашырлар иде. Андай хәл булмый инде. Замандашлары менә аның Исхакыйларга чын булган мөнәсәбәтен без инде белә алмыйбыз. Әлбәттә, ул 20-30 еллар турында, Исхакыйлар турында язса да, язган бары тик шундый негатив мәгънәдә генә. Башкача мөмкин түгел. Исхакый исемен искә алырга ярамаган вакытта, искә алган очракта искә алар бары тик негатив төсмерләр белән генә. Шәриф Камалның абыйсы Гыймадетдин ул дин әһеле булган. Шәриф Камалның язучылыкка кирип китүенә сәбәпче булган кеше дә ул. Чынлыкта ул аны теге Питерга үзенә чакыртып, анда теге Шәриф Камал эшли башлый Питерда, һәм анда ул яза башлый. Димәк, аңа сәбәпче булып торган инде. Тегендә монда сукбай булып йөрмә, бергә булыйк дип, аны кайтып үзенә янына китертә Питерга. Гыймадетдин һәм ул яктан бик кадерле шәхес безнең бу тарих өчен. Һәм Гыймади ул революциягә кадәр Питердан соң күчеп китә Армавирга чакыралар, анда яңа төзелгән мәчеткә имам иттереп, имам була. 29 елда ягышмасам аны сөргөнгә сөрәләр. Ул сөргөндә була, һәм аның менә 30 еллар башында аның Казанда яшәгән кызлары, балалары да репрессиягә эләгәләр, ягъни аларның менә укыган җирләренә аларны чыгаралар. Гаиләсенең бер өлеше мәҗбүр була гомумән китәргә Урта Азиягә. Шуңа күрә алар 30 елларда менә бу авырлыклар кичеп яшиләр инде аның балалары, ләкин алар теге барысы да югары белем алып, шактый теге үрләргә ирешәләр, медиклар буларак. Ул теге яктан бик күркәм тарих ул, теге аның балалары бик чырыш кешеләр, балалары да, ныклары да. Гыймади үзе ул 30 еллар ахырында Казанга кайта. Аңа Казанга кайтырга ярамаган. Аңа яраган кайтырга авылына гына, торфчасына гына. Ләкин ул Казанга качып кайта, чөнки балалары монда яши. Алар янында булыр өчен
һәм ул теге анда теге истәлекләргә карасак инде ул теге шундый Шәриф абый бу йортта яши, аның теге шартлары бер төрле. Гыймади инде ярым шундый качак хәлендә яшәгәч, ул инде кешеләр бик күрми торганрак урыннарда яшәргә мәҗбүр була. Алар күрешкәннәр, сөйләшкәннәр, аралашканнар чынлыкта. Теге бер-берсен хәл итмәгәннәр, анда нәрсә булмаган әлбәттә. Ләкин аралашулары яшерен була. Ни дәрәҗәдә яшерен була, анысы башка мәсьәлә, чөнки 42нче елда Шәриф абый үлгәч, без фотоларда күрәбез Гыймадины, ул монда килә җиназага, ул Шәриф абыйның заты. Җиназада катнаша, ул теге анда инде була ул. Сугыш вакытында инде аның монда булуына бәлки ихтиар итмәгәннәрдер. 44нче елда Гыймади вафат була һәм Казанда шулай Шәриф Камал каберенә ерак түгел җирләнә ул. Гыймади, аның балалары да шунда бер участокта җирләнәләр инде. Ул шундый шәхес, бик кызыклы шәхес, чөнки ул ахун дәрәҗәсенә ирешкән, полковой ахун, хәрби имам бит инде ул безнең, димәк. Аларның Баязитовлар белән Питердагы менә имам мөфти Баязитовлар белән мөнәсәбәтләре яхшы була. Алар туганнар да әйтәләр кайбер чыганаклар. Шуңа да теге бик кызык моментлары бар. Ул тарихның аның каршылыклы өлеше бар. Ул каршылыклы өлеше әлегә тиешенчә өйрәнелмәгән, шуңа күрә аңа шулай бәя бирү катлаулырак, комментарий бирү катлаулырак. Ләкин мәсәлән Мәхмүд Бедайливның псевдонимнар сүзлегендә Гыймади билгеләп язып куелган, аның турында ул мәсәлән доносчик дип. Чөнки аның турында шундый легенда йөри, Гыймади доносчик булган дигән. Ни дәрәҗәдә бу хаклы, моны белеп булмый, чөнки аның доносчик булуы турында бөтен мәгълүмат ул большевиклар язган бер мәкаләләр генә. Татарлар төзегән мәкаләләр түгел, Армавирдагы большевиклар язган мәкалә. Һәм ул мәкаләләр чыккан 17-18 еллар революция елларында теге дворяннарны, муллаларны, священникларны бәреп төшерү вакытында килеп чыккан әйберләр. Шуңа күрә аларның объективлыгын бәяләү катлаулырак. Шуңа күрә бу инде теге, шундай совет чорында булган бер легенда. Ни дәрәҗәдә дөрес, ни дәрәҗәдә теге хаклы әйбер. Бездә бернинди дә шагадаклар юк. Дөрес булуы турында. Шуңа әйткәнчә без хакта бәя бирә алмыйбыз инде. Ләкин Гыймадига шактый эләгә совет чорында. Шәриф Камалның көндәлегендә Бандюк поселогында, хәзерге Менделеевск та ул командировкада була 30нчы елда. Һәм анда аның көндәлегендә безгә аңлашылмый торган юллар бар. Эзләнүчеләргә аңлашылмый торган юллар бар. Ул юлларны һәр кеше үзенең бозылганлык дәрәҗәсенә карап аңлата ала. Ягъни анда ул аның бер-ике юлда очрый блондинка дигән сүз. Һәм ул блондинкага бару, бармау турында әйтә. Но анда ул текстны ни өчен аңлатуы авыр. Чөнки анда бар әле шәкерт. Һәм бу шәкертнең кем икәнлеген белмибез. Һәм ул блондинка дигәне дә без теге, ошай язылган, аны аңларга мөмкин теге бер төрле рәвештә, аның анда инде теге романы булган дип аңларга мөмкин, кемдер аңларга мөмкин. Кемдер аңламаска мөмкин. Без нәрсәдән чыгып фикер йөртергә тиешбез дип уйлыйм бу очракта. Шәриф Камалның табигатын истә торырга кирәк. Шәриф Камал кем ул? Шәриф Камал ул бик серле кеше. Дания Фатыйховна Захидуллина әйтмешли, ул безнең әдәбиятыбызның иң серле елчыларыбызның берсе. Нәрсәдә чагылыш таба бу? Аның серле булуы. Шул исәптән аның көндәлекләрендәге язмалардан да. Ул гадәттә шифрлар ярдәмендә яза. Ул теләсә инде фикерләрне язмый. Һәм моны бу теркәгән икән, һәм ул бер музейга килеп эләккән икән, иң мөһиме. Музейга килеп эләккәндә безнең цензор Зәйнәп апа Шәрифовна, Шәриф Камалның кызы, һәм ул аны кертергә кирәк дип әйткән икән, димәк, монда без уйларга мөмкин, гомумларга мөмкин булган яман әйберләр юктыр. Әлбәттә, блондинка кем икәнлеген без белә алмыйбыз. Мөгаен, чөнки 30нчы елда язылган башка хатлары да юк диярлек. Аның бар бер хаты Кавый Нәҗмәгә язылган һәм бер хаты хәтерләмим кемгә, тагын бер-ике хаты гына бар безнең фондларда. Алар булай ошак безгә ярдәм итә торган түгел инде бу очракта. Әлбәттә, теге әгәр дә кирәк булса безгә шундый тавыш, кирәк булса безгә скандал чыгарга, тавыш чыгарга, без язып чыга алабыз. Шәриф Камал 30нчы елда инде блондинка белән нәрсә эшләп йөргән дип.
Моның бернинди дәлиле юк. Менә бу көндәлек бу шартлар бернәрсә дәлилләми, исбатламый. Һәм ул гоманларга теге мөмкинлек бирә әлбәттә. Ләкин миңа калса ул Шәриф Камалны кызыклырак итә, кызыклырак кешегә әйләнә Шәриф Камал бу очракта. Шунысы белән безгә кадерле ул, Шәриф абый еще и такой мог, наверное, дип. Ләкин әйткәнчә, бу бары тик безнең өлешчә бозык фантазия нәтиҗәсенә була ала. Җәлилнең кайчандыр теге сукбай булуы ул бит инде билгеле факт, ул аның биографияларына кертелгән, ул бит язмышның бер теге, ну, шпага дигәч тә ул бит инде гопник түгел, теге без күргәнгәнчә ОПГшник түгел. Ул шундый сукбайлар төркеменә кушылырга мәҗбүр була һәм ул анда озакта булмый, чөнки аны вакытында күреп ала Нургали Надиев һәм Җәлил вакытында теге, ну, дөрес тәрбиягә эләгә. Әлбәттә, ну, аның тагын шунысы бар, теге әлеге дә баягы социаль капитал, дини социаль капитал. Җәлил гыйлемле кешеләр баласы һәм Җәлил мәдрәсәдә укыган бала. Ул теге сукбайлар арасына кушылса да, ул теге шундый сукбай булып кына яшәвен дәвам итәр иде микән? Теге миңа калса алай булмас иде. Ул барыбер гыйлем юлына, теге әдәбият юлына кушылыр иде иртәме соңмы. Ләкин башкачарак ураурак юллар белән. Шуңа күрә ул кадәр мөһим юл түгел, ләкин шунда теге Надиев аны күреп ала һәм Надиев аңа шундый бер юл күрсәткүче йолдызга әверелә. Күпмедер дәвергә. Моны Җәлил онытмаган дип әйтә алабыз, чөнки монда теге Надиевларына килеп йөргән һәм Надиевларга да, Шәриф Камалларга да аның шундый мөнәсәбәте бик уңай булган, алар турында кайгырткан. Менә Шәриф Камалның орден алулары, Шәриф Камалның 40-нчы елда зур шундый юбилее үткәрелүе, ул Муса Җәлилнең тырышлыгы нәтиҗәсе. Шул исәптән Җәлил аның артына бик күп йөргән. Ялчылар союзы секретаре буларак ул менә Шәриф Камал өчен бик кайгырткан инде. Теге юлларына акчалары булсын өчендә, анда исемнәре булсын өчендә, концертлары, теге бәйрәм чаралары үтсен өчендә ул бик күп тырышып биргән. Ул менә аны бик оста эшләгән. ТССРның 20 еллыгы белән бәйләп тә куйган аны. Надиев инде 40-нчы елда вафат була. Ләкин Надиевлар гаиләсе белән Җәлилнең мөнәсәбәте шулай уңай булган. Ахырчыкта Надиевның улы шулай ук ул 41-нче елда әсирлеккә эләгән Надиевның улы Назиф. Назиф Җәлилне яхшы белә, чөнки алар монда очрашканнар әтиләре янында. Һәм Назиф иде Урал легионы эләгә. Менә ул шулай гаҗәп очрашу. Һәм ахырчыкта Назиф Нургали улы Надиев сугыштан соң ул аны бит төрмәгә утырталар. Әсир булганга күрә. Һәм аны теге аның инде язмышы башка төрле юнәлеш буенча китәр иде, ләкин Җәлил исеме кайтарылган вакытта ул Җәлил турында хатирәләрен шулай җибәрә, ул басылып чыга ул хатирәләр. Һәм инде анда аның теге Җәлилнең көрәштәше булмаса да, һәрхәлдә Җәлил белән бергә булуы аңлашыла. Һәм миңа калса ул дигәндә ясаган дип Назифның аның язмыш траекториясе тагын үзгәреш кичерә. Ул аңа орденнарын да бирәләр. Ул Татарстанда эшләми, ләкин ул Коми Республикасында эшли башлый һәм теге профессорга әверелә университетка. Нормаль шундый академик карьера кора. Шулай теге Җәлил исеменең бер йогынтысы булгандыр алар язмышына. Шуңа күрә Җәлил Надиевларга рәхмәтле булуын үлгәчә дәвам иткән. Дәрдемәнд илһамландыра һәм Дәрдемәнднең шундый фәлсәфәсе һәм өлешчә меланхолиясы миңа бик якын. Үзләрем моналмадым шигырен мин үзем өчен дә шундый бер эпиграф итеп тә күрәм үземнең тормышыма. Эпитаф итеп тә күрәм тормышыма. Шуңа күрә Дәрдемәнд миңа уйлыктан якын, рухи яктан. Менә Тукайдагы оптимизм һәм Тукайдагы пессимизм, алар икесе дә урында һәм аларның һәр икесе теге татарга кирәкле. Дәрдемәнднең тирән фәлсәфәсе, суфиларга якын булган фәлсәфәсе минем өчен бик кирәкле. Миңа аңлаешлы ул, миңа аңлаешлы булып тоела.
Мин ул хисләрнең каян чыга алуын һәм ни өчен чыга алуын аңлыйм төсле. Иң якын дустым Төркиядә яши. 2017 елдан бирле анда белем алды. Белем алуын дәвам итә. Өйләнде, яши. Моторына Аллаһка шөкер. Без аралашып дәвам итәбез. Һәр хәлдә язышмаган һәм шалтатышмаган очракта көн саен бер-беребезгә мемнар һәм Instagramда рилслар җибәрүне дәвам итәбез. Приколлар җибәрүне. Ул теге аралашуның кызык дәрәҗәсе нәрсә ягыннан мин монда, мин синең белән дип әйтү инде ул чынлыкта. Мемнар җибәрү. Көн саен җибәрә аларны һәр хәлдә. Мин гомумән дөньяга саркастик карарга тырышам. Русча кара, юмораша карыйм. Минем балачакта теге минем теге Ушан дигән дустым шаккаткан булган һәм миңа ул шаккатуын хәзер генә аңлатты. Мәсәлән, сорыйлар теге синең әтиң кайда эшли? Мин такой, минем әти шахтада эшли. Һәм бу юмор, чөнки минем әти шундый җир астында. Мәрхүм. Һәм синчкаста шундай бераз сөйләм. Чөнки миңа аңлашыла ки, теге минем әтием вафат булды фәлән ел элек, һәм ул менә шулай дип әйтү теге бер хәл, ләкин син аны әйтү сиңа бара авыр булырга мөмкин. Һәм син әйтәсең, ул шахтада. Һәм мине ул гадәт дәвам итә. Акташ эшләренә гомумән юмор, кара юмор хас чынлыкта. Ул минем теге сакланган чарасы буларак дәвам итә. Һәм мин туры рәвештә фикернең белдерелүен дә бик яратып бетермим. Мәсәлән, без Шәриф Камал турындагы спектакль әзерләгәндә режиссерның фикере шулайрак корылган, ул теге күп урында Шәриф Камал тарафыннан теге яки бу фикерне турыдан-туры әйттерү яклы иде. Ул фикерләр Шәриф Камалның бер текстында турыдан-туры әйтелми. Шуңа күрә без монологларны хәтта күрдек ки, анда ул читләтеп әйтә аларны. Туры әйтми барыбер. Миңа сүпте режиссерлар, син бары теге мин әйткәнчә язманың Шәриф Камалның теге авызыннан сүзләрен әйттермәгән ди. Миңа ул шул табигый. Мәхәббәтнең күренеш буларак, ничек әйтим, мин бит әле религият барыбер. Религият буларак мин христиан мәгънәсендә, ислам мәгънәсендә мәхәббәтнең барлыгын белештән карый алмыйм әлбәттә. Мин кешеләр арасында мәхәббәтнең эволюцион механизмда булуын истә торырга чакырам. Чөнки кайвакыт теге яки бу күренешне, хисләрне, мәсәлән, рациональләштерү, ул хисләр китергән проблемаларны кичерергә ярдәм итә. Син аңлыйсың, менә хәзер сиңа авыр, чөнки син анда гашыксың. Гашыклык ул нәрсә? Ул менә шундый. Нейромедиаторлар, гормоннар һәм башкалар кушылганчасы. Кешеләргә нәрсә кирәк мәхәббәт? Нәрсә кирәк мәхәббәт? Кешелекнең максаты барыбер ДНК калдыру. Мәхәббәт кирәк кешеләр гаилә курсыннар, гаилә курсыннар өчен кирәк. Не просто теге очрашсыннар, кушылсыннар өчен түгел, якынлык кылсыннар өчен түгел, гаиләдә калсыннар өчен. Тотыраклы пар булсын өчен. Чөнки адәм баласын тәрбияләп чыгару өчен бер ел гына җитми, 9 ай гына җитми. Адәм баласын кешегә әйләндерү өчен кирәк 18 ел. Кимендә. Аның өчен кирәк тотыраклы институтлар, гаилә кебек. Балаларны квота тәрбияләп булмый. Совет дәвре һәм гомумән дөнья күләм детдомнар тарихы бездә күрсәтә, балаларны квота тәрбияләү шактый катлаулы. Сәламәт балаларны тәрбияләү бигрәк тә. Җәмгыятьнең сәламәт әгъзаларын тәрбияләү атлаулы. Шуңа күрә гаиләләр кирәк. Гаилә өчен кирәк ниндидер бер нигез. Ул нигез аның бар икътисади нигезләре, гаилә ул бик икътисади яктан теге дөрес институция. Аның бар Аллаһ Тәгалә шулай биология аша безгә биргән нигезләре, хисләр. Анда теге исемлеге бар инде, химиклар, биологлар, нейробиологлар өлкәсен теге бутайчакмын терминнарны. Хәтта хәзер минем яркан кешем булса да, минем мәхәббәткә позиция үзгәрмәячәк. То есть аның мәхәббәтнең биологик принципларга нигезләнгән булуы, химик принципларга нигезләнгән булуы турында минем фикерем үзгәрмәячәк. Конкрет хәзерге вакытта минем яркан кешем юк. Уйлактан мин теге хәзерге вакытта шак кына илһамсызрак һәм шак кына иреклерәк кеше. Илһамсызрак, чөнки мәхәббәт кешегә бик зур мотивация бирә торган нәрсә. Мәхәббәт димендә гашык булу.
Мин хәзер вакытта бер нәрсә дә эзләмим. Чөнки минем хәзер тормышның хәзерге этабында миңа 25 яшь, 26 тула бер айдан. Минем тормышымда алда торган приоритетлар, алар бераз башкачарак юнәлештә. Һәм ул теге приоритетлар исемлегендә гаилә әлегә тормый. Бозылу-бозылмау гомумән туры карашым юк. Теге кеше бозыла-бозылма. Син гадәтләшәсең, ияләшәсең ялгыз яшәргә. Һәм менә хәзер мин күз алдына китерәм, теге гаилә корсам миңа ничек авыр булыр иде, мәсәлән, хәзер дә мин аны аңлыйм. Үзеңә уңайлы булган менә бу пространствоны кору форматын башка кеше белән бүлешү, әлбәттә, ул минем өчен хәзер дә катлаулы. Моның өчен гел катлаулы иде. Уйлактан теге мин бик нык бәйсез кеше буларга тырыштым һәр вакыт. Шул яктан, син психологик яктан ялгызлыкка өйрәнәсең, һәм ул синең гаилә тормышыңа йогынты ясый башлаганнары. Тискәре йогынты башларга мөмкин. Икенче яктан син гаилә тормышына инде әзер булып керә аласың. Шул исәптән үзеңнең кайбер психологик проблемаларыңны хәл итә аласың. Соңрак ачылырга мөмкин булган кайбер проблемаларны хәл итәргә мөмкинсең. Без бит күбебез дөньяда яралы кешеләр. Һәм яралы кешеләр буларак без үзебезнең яралы булуыбызны балаларыбызга да күчерәбез. Безнең яралы булуыбызны балаларыбыз зыян күрә еш кына. Минем бу яктан теге шундый позиция, мин әзер булгач кына моңа барырга тиешмен, чөнки әле балалар каршында җаваплылык бар. Балалар тәрбияләүгә дә әзер булырга кирәк. Аның өчен шәхес булып әзер булырга кирәк. Әзер булмыйча бала табу миңа калса зур хата. Әлбәттә, һәр бала үзенең ризыгы белән туа. Үзенең ризыгы белән туа. Ризык ансы бер мәсьәлә, Аллаһ Тәгалә бирә торган ризыгы. Син бирә торган йогынты, син бирә торган тәрбия, ансы икенче мәсьәлә. Һәм әгәр дә син әле теге get your shit together. Үзенең если еще не собрал свое дерьмо, сиңа авыр булачак. Авыр түгел, сиңа җиңел булырга мөмкин, ләкин син тагын бер яралы кеше китәчәксең дөньяга. Әлбәттә, курку бар. Ләкин мин үземне балачактан бирле төрле куркыныч сценарийларга әзерләп киләм. Мин башымда һәр вакыт уйлыйм бик күп куркыныч караңгы сценарийлар турында. Менә бу шулай булырга мөмкин, менә бу шулай булырга мөмкин, мин белән шулай булырга мөмкин, якыннан шулай булырга мөмкин. Шуңа күрә аларны алдан уйлап кую миңа бераз җиңеллек бирә. Һәм барыбер мин уйлыйм үткәннәр турында, без бит үткәннәр белән эшләбез. Һәм үткән заман кешеләрен уйлыйм, алар кичергән авырлыкларны без әле кичермәдек, Аллаһка шөкер, һәм кичергә язмасын, ләкин алар узганнар, ул сынаулар аша, сугышлар аша да узганнар, репрессиялар аша узганнар, ачлыклар аша узганнар, глобаль катастрофалар дөньяда булырга мөмкин булган. Алар берсе дә яңалык түгел чынлыкта. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә ярдәм белән без аларны насыйп булса узарбыз. Әгәр дә насыйп икән безгә һәлак булырга яки башка авырлыклар күрергә, язмышта узмыш юк. Россия җәмгыяте башка төрле җәмгыять барыбер. Бездә репрессиялар, Сталинча репрессиялар инде булмаячак. Һәр хәлдә Путин вакытында булмаячак. Путин башка төрле фикер кешесе һәм ничек әйтсәм, Путин андый теге репрессия эшләргә кирәк булса, ул аны эшләячәк күпкә матуррак итеп. Өлешчә безнең барган инде 20 елдан барган вакыйгалар, ул бит инде шулай теге кайбер моментларда безнең илектәр кысылды мәсәлән. Ул бит шулай теге бик нык итәгать итеп башкарылды. Төрле алымнар белән, һәм бик итәгать иттереп. Һәм кешегә бар мөмкинлек бирелә исән калырга, туктарга, фикерне үзгәртергә. Андый рәвештә физик юкка чыгару безнең инде булмаячак. Бәхет. Мин хәтта шигырем бар иде, сичкә сталканда. Тынычлык. Һәм тынлык. Юкка чыга алу мөмкинлеге. Бөек бер әйбер эчендә юкка чыга алу мөмкинлеге. Мин әйтер идем, сәлам дип
ниһаять очно күрештек дип. Ни өчен? Чөнки мин һәрвакыт Аллаһ Тәгаләнең миңа якын булуын сизәм. Балачактан бирле. Аллаһ Тәгаләнең минем гаиләмне саклап килүен, яклап килүен беләм, күрәм, аңлыйм. Шуннан чыгып минем дини кичерешләрем формалашты булды һәм мин аңа рәхмәтлемен һәм мин әгәр дә Аллаһ Тәгаләне күрү мөмкинлеге була икән, аны мөмкинлеге булу җәннәткә керү дигән сүз, мин аңа шөкер дияр идем, рәхмәт әйтер идем һәм сәлам дияр идем. Та-та-та-тан.